Хатын кыз дөньяга ана булу миссиясе белән җибәрелгән. Казаныбызда безнең 5 балалар бакчасы эшләп килә, 2 мәктәбебез. Без инде билебез заманында Оренбургларда шугылган безнең Ләбибә Хөсәйновалар әйме шул койдагына барсакта, шул Астраханга барсак Азиза Сәмитова дигән шагыйрәләребез булган әйме. Кимнәребез генә булмаган. Бик зур проектлар алып барабыз. Туган авылым проекты, татар кызы, татар кызчыгы, татар малай шәл туе, әбием соңдагы ак хисләр проекты. И туган тел, и матур тел. Әткәм, әнкәмнең теле. Безнең өчен иң мөһим ул безнең тел. Кеше бәлки телсез була аладыр, ләкин милләт телсез була алмый. Аккал факаның табылган шагы. Аккал факаның табылган шагы. Туганнарның сагынган шагы. Әгәр дә без кыз бала булып дөньяга киләбез икән, без тормышка чыгарга бурычлы. Biz балалар табырга, аны тиешле итебез. Милләтебезгә яраклы, милләтебезнең телен саклый торган, гырыф-гадәтләрен, нигезен саклый белә торган итеп үстерергә белергә тиешбез. Без бу безнең үстә торган иң җаваплы бурыч. Мөхтәрәм җәмәгать, татар җәмәгатьчелеге 1917 елның февраль инкыйлабыннан мәдәният үсеше мөмкинлек буларак бәяләп, күтәренке рух белән каршы ала. Әлбәттә бу күтәрелешнең алгы сафында безнең татар хатын-кызлары хәрәкәте тора. Шул елның 24 апрельдә искә алыгыз, бүген дә 24 апрель. Казанда бөтенләй мөселман хатын-кызларның беренче курултайы оештырылып, ил язмышында, милләт язмышында саллы басым ясардай карарлар кабул ителә. Bir гасырдан соң безгә 2019 елның апрель аенда икенче съездны үткәрергә насыйп булды. Һәм бүгенге көндә 3нче бөтен дөнья татар хатын-кызлар курултаен җыя алганбыз икән, бу күренешнең әлбәттә 1917 елның инкыйлабыннан соң оештырылган эшнең дәвамы буларак татар хатын-кызларның 100 елдан артык хәрәкәтен дәлилләүче көчле фактор булуы турында сөйли дип уйлыйм мин. Беренче улым тугач, мин беренчедән үз чиратымда үз улыма туры килерлек балалар бакчасын ачып җибәргә булдым, туган телне саклап, милли рухта тәрбияләп һәм шул ук вакытта башка чит телләрне дә балалар яхшы белсен өчен. Һәм менә бүгенге көндә безнең 25 чит ил укытучылары белем бирә балаларыбызга, 250дән артык барлыгы безнең укытучыларыбыз һәм 1000дән артык бәхетле балалар. Баласити ул бәхетле балалар шәһәре дип тәрҗемә ителә. Һәм инде без 10 ел элек беренче балалар бакчасын ачтык, аяз өчен, һәм инде монда беренче балаларыбыз 15 бала булды беренче балалар бакчаларында, һәм әкренләп үсәбез, һәм бүгенге көндә 1000 бала. Безнең балалар 4 телдә белем алалар. Һәм ни өчен дип сорасагыз, күп еллык тәҗрибә күрсәткәнчә, мәктәпкәчә чит телләрне өйрәнү өчен иң кулай вакыт булып тора. Чөнки балалар тел күренешләрендә үтә сизгер, алар бу вакытта үз тел тәҗрибәләрен булдыралар, тел серләренә төшенергә тырышалар. Һәм телне әлбәттә соңрак та өйрәнергә мөмкин, ләкин бу процесс елдан ел авырлаша. Сез минем белән килешерсез. Шуңа күрә кичкенә яшьтән алып, 2 яшьтән алып безнең балалар инде менә шушы 4 тел мөхитендә тәрбия алалар һәм өйрәнәләр шушы телләрне. Без Абсалямовлар гаиләсе. Иптәшем Фаип 3нче буында Шимал белән эш итүче. Мин 4нче буын шәлчеләр нәселеннән. Бүгенге көндә шәлчеләр тармагын күтәрүчеләрбез. Бу эшне 99 елдан бирле башлап җибәрдек. Фабрикабызны булдырдык. Ул Рәсәй күләмендә бердән-бер Оренбург шәлчеләре фабрикасы. Тулысынча бөтен производство барышы процесслары барысы да үзебезнең кулда. Иптәшем Фаилның вазифасы мамык кәҗә үстерү. Фирмаларыбыз өлкәбездән 200 чакрымнан урнашкан 2 авылның кешеләрен эш белән тәэмин итеп торабыз. Бүгенге көндә 3000гә якын кәҗәбез бар. Аллага шөкер. Кәҗә үзебезнеке булгачтында, димәк, Шимал да үзебезнеке. Зур улыбыз Тимур 2 ел элек Санкт-Петербургның институтын тәмамлап, бүген бездә баш технолог булып эшкә кайтты.
Үйленіп, ғайлебізге бейік матур келін алып қайтты. Келініміз де Камил да бүгін біздің білен бірге ішке кірішті. Тимур цехта дүбітні ішкәртіп, юып, торап, оғартып, лента келіш, яки ірленген жіп келішіне миңа бере. Мин шул дүбітні өзіміздің бейлеушілерімізге қазіргі вақытталар бізде 116 кіші бейлерге таратам. Шулай етіп, матур, нәфис, шәлләр барлыққа келе. Татар халқы күпме меңләп еллар яшәп, үз динен, үз телен саклап калган икән. Менә бүгенге буында да ул безнең төп бурыч. Менә безнең ханым яңа гына балта чагында, күргәзмә вакытында үзенең 16 буын булган шәҗәрәсен күрсәтеп, әйтә, балаларны, аныкларны килгәчтән кара, менә бабамның исеме булган, бусының исеме булган. Син килеп җиткәчтән үз балаңа нинди исем бирәсең, кем булып тәрбия берәсең дип. Шуңа күрә бит шәҗәрә ул безнең бер караганда дини нигездә 7 буыннан да артык белергә кирәк дип. Аны белү генә аз. Аны үзебезнең балаларга, аныкларына, йөрәкләренә ярып салырга кирәк. Кем булган синең әти-әниең дип. Без каракта әйтәбез, әгәр дә тормышта шундый хәл булса, әйтәбез, оҗмакка баргачмы, бүтән юктамы, синең алда киткән әби-бабаларың җыелып әйтсәләр, син бит мәхәббәт җимеше генә түгел, син бит безнең гаиләне, милләтне саклап калырга килгән бәндә кеше дип. Ә син нәрсә дип җавап бирәсең? Авыр булды дипме? Ә кайга безнең милләтләр ягында кайракта, кайчы вакытта җиңел булды. Бүтән нәрсә дип әйттеме, ялгыштымы дип, син бит алар каршында да әле сүз бирәсең.